депутаты, проект решения у вас на руках. Прошу вас поддержать данную инициативу и принять соответствующее решение. Ставлю вопрос на голосование. Ләкин үтә алмадым. Монарга бик каты борчылмыйм, чөнки мин үземнең әйтәсе сүзләремне әйттем. Минем халык, минем избирательләрне ишетәләр. Сез исполком рәисе булсагыз, менә монда Казанда җыелышларын татарча үткәрер идегезме? Үткәрер идем. Чөнки минем задачам тора. Җәйгә мин татар телен үзем эшлим, үземнең мин начар сөйләшәм бит инде. Менә эшлим над собой работаю. Нәрсәшләр исполкомның эше турында күп кеше белми. Шуңа күрә исполкомның эшен ачыкларга кирәк. Бөтен решениеларын кешегә тапшырырга кирәк. Шуннан башлары. Я подал документы на руководителя исполнительного комитета на соискание должности руководителя исполнительного комитета города Казани. Дело в том, что мне управление кадровой политики исполнительного комитета города Казани документ не приняли. Я не представил, потому что ввиду религиозной убежденности я не имею.